Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul andагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабаттан сезне сәламлый алуыбызга шиксез шатбыз. Табигатьтә алтын көз хакимлек итә. Узган тапшыруда кояшлы көннәр башлана дип хәбәр иткән идек. Җылы көннәр әллә ни озакка бармас дип кисәтә синоптиклар. Димәк, быелгы әбиләр чуагының кыска гомерле булуы белән килешергә кала. Илебездә өлкәннәр көненең дә 1 октябрьгә туры килүе очраклы түгелдер. Нәкъ менә табигатьтәге сыман, өлкән буынның балалар үстереп аякка бастырган, тормышның ачысын төсесен татып, шактый тәҗрибә туплаган чагы. Элегрәк авылларда зур эшләргә тотыныр алдыннан өлкәннәр белән киңәшләшү гадәте булган. Икенче төрле итеп әйткәндә, бу олыларның хәйр фатихасын алу дигән сүз. Билгеле, андый эшләрнең ахыры хәерле тәмамлана торган булган. Бүген дә безгә өлкәннәр 10 көнлегендә булдырылганча аларга игътибарлы булу, кадер хөрмәт күрсәтү өчен форсат бар. Ходай аларга хәерле гомер һәм саулыкларын бирсен. Бүгенге чыгарылышта Уңышы югары, шикәрлеге түбән. Буа шикәр заводы 60-нчы сезонны нинди өметләр белән башлый. Сөтне арттыруда кукурузның роле зор, аны ничек үстерергә, ни рәвешле кулланырга. Бу хакта Мамадышта фикер алыштылар. Җитешсезлекне юмор аша җиткерү үтемле. Балтачта шәхси эшмәкәрләрнең моңзарын әнә шул рәвешле сәхнәдән яңгыраттылар. Бакча эшләре азайды дип тынычланырга ярамый. Наҗия Хәсән шуны үз тәҗрибәсе белән уртаклаша. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Игеннәрне җыеп алсаларда республикада көзге муллыкны җыеп урнаштыру дәвам итә әле. Быел 64700 гектарда шикәр чөгендере үстерелде. Бүгенгә шуның яртысы казып алынган инде. Уртача уңыш гектарыннан 433 чикне тәшкил итә. Елына күрә татлы тамырның уңышы начар түгел. Әмма уңыш әйбәт булды да, игенчеләр яхшы табыш алды дип әйтеп булмый. Буа шикәр заводында әйтүләренчә, узган ел алар шималның тоннасын 2400 сумнан алсалар, быел 1800-гә төшерергә мәҗбүр булганнар. Сәбәбе әлегедә баягы базар мөнәсәбәтләре. Белгечләр фаразлавынча, быел шикәр комының бәясе 20 сумга калырга мөмкин. Бу әлбәттә сатып алучы өчен кулай, анысына сөенергә була. Ә җитештерү өчен чыгымнар кимеме бит, киресенчә арта гына. Ни өчен шикәр комына бәя төшә? Аны кемнәр көйли? Әлеге сорауларга киләсе язмада җавап бирергә тырышырбыз. Кырда үскән татлы тамырны кабул итәргә Буа шикәр заводы ныклап әзерләнгән быел. Тәүлегенә уртача 9-10 тонна шимал кабул ителә. Кабул итү гыйнвар аена тикле дәвам итсә, күләм 800 мең тоннага җитәр дип фаразлыйлар. Көннәрнең салкынча торуы чөгендер саклауга кулай. Әгәр кояш кыздырса, ул кибәчәк, шуңа чөгендер тауларына акшар сибеп куялар. Әлегә китерелгән чөгендер артык пычрак дип бәяләнми. Завод өчен аны юып чистарту шактый кыйммәткә чыга. У нас в среднем где-то 8,5% загрязненность выходит. Чөгендернең пычраклыгы уртача 8,5%. Казылган чималны кыры, явым төшемсез көн алып киләләр. Яшеллек күп түгел үзе. Чүпкә каршы вакытында көрәшмәгән хуҗалыклар бар инде әлбәттә. Аларда бераз яшеллек бар, ләкин артык борчылырлык түгел. Хәзер башка еллардагы кебек чөгендер ташучы машиналардан чират җыелмый. Татлы тамырны тау итеп йөюче җайланманың 5-се агрофирмаларда, калган 4-се фермер һәм гади хуҗалыклардан килгәнен кабул итә. Биргә китерелгән чималны 2 атнадан артык тотмыйча эшкәртүен хәерле. Быел хуҗалыклар өчен чөгендерне кабул итү бәясе төшкән. Былтыр аның тоннасына завод 2400 сум түләсә, быел 1800 сумнан хисап ясаячак. Җитәкчелек әйтүенчә, завод эшчәнлеге туры базарга бәйле. В этом году рынок сахара будет складываться не очень, по прогнозам, не очень удачно для нас. Фаразлаулар буенча быел шикәр базары безнең өчен бик үк уңышлы булмаячак. 2015 елда яхшы иде. Шикәрнең 1 килограммы 45 сумга кадәр җитте. 2016 елда 30-35 сум тирәсе иде. 2017дә без 6 миллион ярым тонна шикәр комы җитештердек. Шуннан соң бәяләр кискен кимеде. Былтыр һава торышы кыррак булды. Без нибары 5 миллион ярым тонна җитештердек. Әмма 2017дән 18гә күчкәндә якынча 1 миллион 400 мең тонна шикәр комы калды. Быел исә фаразлаулар буенча без 6 миллион ярым тонна артык шикәр җитештерергә тиеш. Ә аның бәясе югары түгел. 1 килограмм өчен нибары 20 сум тирәсе булачак дип көтелә. Ә үз кыйммәте 26 сум. Татлы тамыр үстерүчеләргә тоннасына 1200 сум түләүче төбәкләр дә бар икән. Ә менә җитештерүчеләргә ни эшләргә кала? Ягулык, ашлама, агу химикатларның бәяләре гел күтәрелә бит. Моңарчы шикәр чөгендере игү хуҗалыклар өчен табышлы санала иде. Әйтүләренчә, 1 килограмм шикәр комының үз кыйммәте заводка 26 сумга төшә икән. Ә җитештерүчеләрнең югалтуын ашлык бәясе каплар, аның бәясе бар быел диләр. Ахыр чиктә һәрбер җитештерүче эшкәртүченең чыгымнары ягулык һәм электр энергиясенең артуына бәйле.
Я вот просто один пример приведу. В месяц мы за газ платим больше 50 миллионов рублей. Bir misal keltirem, gaz üçün biz ayına 50 milyon сумнан артык акча төлейбез. Бу bir gaz үшін генә. Нигә мин бу турыда әйттем? Без 2016 елда жыллык схемасын төзекләндерә башлаган идек. Хәзер инде без әлеге схемада 22 миллион сумнан артык акчаны янга калдырдык. Ләкин газ бәясенең артуы бу экономияны юкка чыгара. Шигендернең шикәрлеге 18-19% булса, яхшы ди эшкәртүчеләр, әмма әлегә ул 16% кына. Көндәлек 6000 тонна шигендер эшкәртелүгә кертелеп, 930 тонна шикәр комы чыга. Завод эчендәге эсселеккә игътибар итсәң, эшкәртү өчен шактый энергия тотылганын чамаларга мөмкин. Ну, жарко, потому что при выработке сахара, при переработке сахара... Монда эссе, чөнки шикәр шигендер эшкәрткәндә җыллык алмашу бара һәм күп җиһазлар пар чыгара. Узган ел бездә шикәрнең чыгышы 16,8% булды. 1 тоннада якынча 168 килограмм. Быел исә шикәрлелек аз булу сәбәпле тоннадан 135 килограмм гына шикәр кына алабыз. Шикәр заводының икътисады тәүлек эшкәртү күләменә бәйле. Әлегә биредә көндәлек 6000 тонна чимал эшкәртсәләр, якын киләчәктә бу санны 8000 тоннага җиткерү бурычы куела. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов үзенең Дәүләт Советына еллык юлламасында аграрийларга эшкәртүне җайга салу белән бер рәттән җитештерүне арттыру бурычында куйды. Авыл хуҗалыгы министрлыгы әлеге таләпне тормышка ашыруны терлекчелектән башларга булган. Бүген республикада тәүлек сайын 3600 тоннага якын сөт савыла. Әмма бу күрсәткечне тагын да арттыру мөмкинлеге бар дип саный белгечләр. Моңа аерым районнарда ныклы игътибар бирергә тиеш. Генетика сакланыштан тыш ашату рационын камилләштерү зарур. Моны терлекчелектә хезмәт куйган һәркем яхшы аңлый. Сер түгел, сөт күләмен арттыруда кукурузның роле зур. Аны ничек үстерергә һәм ни рәвешле азык итеп кулланырга? Шушы сорауларга ачыклык кертү, түгел бер фикергә килү максатыннан аграр министр Мурат Җаббаров хуҗалык җитәкчеләре һәм белгечләрне Мамадыш районына җыйды. Мамадыш районында узган семинарга Татарстанның төрле төбәкләреннән сөт һәм ит җитештерүчеләр килгән иде. Терлекчелектә хезмәт куйган белгечләрнең һәр кайсы кукурузны терлек азыгы буларак куллану мөһимлеген яшерми. Ә ничек итеп кукурузны югары сыйфатлы азык булырлык итеп әзерләргә соң? Бу сорау бүген күпләрне борчый. Бөтен чәчүлекнең өлеше терлек азыгы культуралары бездә 30 меңнән артыграк терлек азыгы культуралары чәчелгән. Но шуның 6000 гектары кукурузы. Бүтін әзірленген тірлік азығының карма единица қайтамендемені почти что 50% алып тұра. Ең бірінші хава шарттары туры келу керек енді. Хава шарттары туры келу керек. Нарсын бұйылғысы елда бит енді хава шарттары Аллаға шүкір болды. Икмәкләр дә, оңышлар да яхшы гына булды үстердек. Кукурузга килгәндә менә кыраулар төште, безнекеләр инде силоска кергәннәре бар. Әле җыенганнары бар. Шәк кына соңрак җитеште дип әйтергә кирәк. Бездә игелгән кукурузлыклар инде, кукурузлар. Кыйммәтле азык отасын, конечно. Яшызга караган буларның билоклар ортагырак та була инде. Карма сместен синар салып моңарчы эшләдек шулай бит. Менә хәзер кукуруз буенча эшләргә өйрәнергә килдек монда. Семинарга хәтта үзләре дә кукурузны яхшы гына үстерүче Удмурт Республикасы хуҗалыгы белгечләре дә килгән булган. Мне больше интересно, что в полях происходит. Миңа күбрәк кырда нәрсә эшләгәннәре кызыграк. Монда нинди гибридлар чәчкәннәре, силос салу технологиясе, гомумән технология үзенчәлекләрен карап, өйрәнеп, аннары үзебездә кулланыр өчен кирәк. Кукуруз ашламаларга бик мохтаҗ культура. Тик аларны да акыл белән үз вакытында кертмәсәң, акчаны җилгә очыру гына булачак. Мәсәлән, азотның берничә төре бар, һәрберсенең уңай һәм тискәре яклары җитәрлек. Шуларны истә тотып, бүген белгечләр каз, ягъни карбамид һәм аммиак катнашмасын куллануны уңайлырак дип күрәләр. Бер яктан үсемлекләргә аның тәэсире озакка бара, икенчедән корылык вакытында кертсәң дә бу ашлама үз эшен эшли. Моннан тыш аны башка матдәләр белән кушып кертсәң дә ярый. Бәясе башкалардан әллә ни аерылып тормый. Әгәр дә без Татарстан киләсе елда үсәргә җыйнабыз икән, безгә ашламаны күбрәк каз формасында куллана башларга кирәк. Ни өчен? Аңа хуҗалыклар хәзер үк әзерләнә башласалар, үсемлек тармаклану чорына кертә алсалар, үсемлек ул азотның 8%-ын башта үсештерә башлый. Аннары ашламаның күпмедер өлеше шәкән формалашканда тәргеш бирәчәк. Каз безнең өчен перспективалы юнәлеш. Үз чиратында азык-төлек программасы хуҗалыгының белгечләре кукурузны ничек үстереп һәм аннан нинди азык әзерләүләре турында сөйләделәр. Бүген биредә барлыгы 21 мең ире мөгезле терлек асрала.
Кукуруза – одна из основных и самых важных кормов в рационах. Безнең терлікшілік тармағында кукуруз ашату культурасының мөһим өлеше. Хәзерге вакытта безнең малларга ашату өчен 40 000 тонна кукуруз силысы, 12 000 тонна сыттырылган бөртек һәм 35 000 тонна кукуруз карнажы кирәк. Соңгысын уңышсыз 17нче елдан соң, 18нче елда әзерли башладык. Ул вакытта әле яшел, силыска уратырган кырлар да, инде өлгергән кырлар да бар иде, ләкин һава шартлары аркасында басуга кирип булмады. Карнаж ул үзенә күрә уңышны булдыра алганча саклап калу чарасы. Теорияда сөйленгән мәгълүмат файдалы булса да, иң кызыгы кырда үткән семинарның практик өлешендә башланды. Монда югары сортлы, затлы кукурузларын тотып карарга да, үзең үстергәне белән чагыштырырга да мөмкин иде. Ә иң мөһиме файдалы киңәшләр ишетү булгандыр. Первое правило выбор участка. Беренче чиратта чәчү майданын дөрес сайлау. Яхшы өлгерсен өчен кырларның көн якка караган авышлыкларын сайларга кирәк. Икенче чиратта кукуруз ачык туфрак яратмый. Тагын бер таләп чәчү алдыннан туфракны тирән эшкәртү кирәк. Ә техникага килгәндә киләсе елдан алып чит ил техникасы Россия Федерациясе хөкүмәт карары буенча субсидияләнми башлый. Шуңа күрә, кемнең теләге бар, 1 ноябрьгә хәтле документларын тапшырып, субсидияле сыйфатлы урып җыю җайланмаларын быел ук алып өлгерерләр. Югары сортлы чит ил бөртеген тәкъдим итүче белгечләр әйтүенчә, сыерларыңа нәкъ менә шуны үстерә башатсаң, аларның сөте дә, хуҗалыкның кереме дә күзгә күренеп артачак. Повышенная переваримость клетчатки всего на 1%. Клетчатканың эшкәртелү дәрәҗәсе 1%ка югарырак булса, бер сыердан көненә 250 мл артык сөт алып була. Безнең гибридлар клетчаткасының эшкәртелү дәрәҗәсе стандартыннан 4-5%ка югарырак. Димәк, мондый азык ашатып, бер сыердан көненә 2 литрга артык сөт алып булачак. Уйлап карасаң, бу күп санлы азык культураларының берсе генә, ләкин аның әһәмияте дәүләт дәрәҗәсендә карала. Семинарда катнашкан авыл хуҗалыгы министры Марат Жаббаров та шуңа басым ясады. Ник монда үткәрәбез бу семинарны? Программа чынлап та сөт белән бик яхшы итеп шөгырьләнә. Аның бүген иң беренче, иң көчле, иң зур результатлар бу. Именно бу хозяйствода көненә 30 кг сөт савалар. Шунып тамны безнең план киләчәктә кукуруз именно на зерно направлениесен кишләтергә җыенабыз. Кем сөт белән шөгырьләнә, кем күп хозяйстволар, зур хозяйстволар безнең именно шундый направлениелар. Бүген күп монда җидек 170 хозяйстводан руководителләр килделәр. За техниклар килделәр. Бүген карап, өйрәнеп, нинди сортлар бар, нинди направлениялар бар, специалистлар бүген күп информация бирделәр. Шул направлениене алып, шул направлениене эшләп, киләчәктә безнең республика сөтчелек буенча иң лидирующий регион бара. Киләчәктә дә шул эшне кичәйтеп, сөт направлениесендә эшләп, шундый планнар бар. Семинарның практик өлеше азык-төлек программасы авыл хуҗалыгы комплексының кукуруз кырында үтте. Мондагы туфрак үзе ташлы, үзе балчыксыл булса да, яхшы орлык утырту һәм технологияны бозмый үтәү яхшы нәтиҗә биргән. На сегодняшний день идет уборка. Бүгенге көндә кукурузны силыска урып җыю бара. Уртача уңыш 384 центнер. Карнаж буенча әлегә 120-130 центнердан да аз булмаска тиеш дип исәплибез. Татарстандагы һава торышы кукуруз өчен һәр елны да уңай булмый. Шуңа күрә бөртеккә үстерергәме яки силоска урып алыргамы, анысын белгечләр хәл итә. Әле еш кына планнар җәенә, күзенә карап эш дәверендә дә үзгәрә. Шул вакытта силоска җыярга соң, ә бөртеккә иртәрәк булган вакытта карнажга да җыярга мөмкин. Карнаж ул шәкәне белән бергә җыеп акланган бөртек. Семинарда орлыклар белән ашламалардан тыш кукурузны төрлечә урып җыя торган комбайннарда күрсәттеләр. Монда ашау булса, сөт савып була инде, мул итеп. Монда яхшы карма белән. Мөмкинлекләр бармы? Бар, эшләп була моны. Алга таба шуңа барырга инде. Яхшы, әйбәт шай. Монса ваграк, тегесе шакнайрак шикелле. Син караган инме? Мискидәге сөтнең өстеңенә җыеп алган сымак инде. Чагыштырганда. Димәк, сөт шушында. Белмәгәнне өйрәнү түгел, белергә теләмәү гаеп диләр. Яңалыкка омтылмый, аны гамәлдә кулланмый торып, республика җитәкчелеге куйган максатларга ирешеп булмаячак.
Ауыл жерінде бүгін товарны жетіштіру түгел, сатуы ауыр мәселеге әурілгенін әйтіп тұрасы да жоқ. Бәйәні түшірушілер шулық орадашчылар. Әнә шул орадашчылардан орынып болмасмы деп ауыл қожалығы жетіштіру кооперативлары ұйыштыраларда енді. Яңа ұйышқан кооперативларға да жеңіл түгел. Аларға қазір базарға шығу юлларын кереклі документтар белән эшләүне өйрәтү зарур. Шуны истә тотып, 1 ел элек республикада ауыл хуҗалыгы җитештерү кооперативларын үстерү буенча компетенциялар үзәге оешты. 30 сентябрь көнне алар Балтач районында җитди сөйләшүләр, шәхси эшмәкәрләрнең хезмәтен бәяләү ниятеннән җыен оештырды. Бу чараның юмор сатира, театральләштірілген тамаша белән үрелеп баруы да катнашучылар өчен үтемле булгандар. Тулырак мәгълүматны киләсе язмада тәкъдим итәрбез. Авыл район җирлекләрендә күпләп мал асрап, ит һәм сөт продукциясын сатып, үз көннәрен үзләре күрүчеләр шактый. Шул кәсептән кергән акчага гына яшәүчеләр барлыгы да хәзер гаҗәп хәл түгел. Дәүләт тә андый эшмәкәрләргә ярдәм итә, төрле чаралар үткәрә. Авыл хуҗалыгы тармагыннан әйдәп баручы Балтач районы исә сөт һәм казылык җитештерүче шәхси эшмәкәрләр арасында Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Татарстан Республикасында авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперациясын үстерү буенча компетенциялар үзәге ярдәме белән конкурс тәйган итте. Безнең төп максат авыл хуҗалыгында менә шу без әйтәбез кеше эшмәкәрлектә, менә личное подсобное хозяйстволар безнең шәхси эшмәкәрләр, крестьян фермер хуҗалыкларын мотор итеп эшләтеп җибәрү өстендә аларның инструменты булып тора авыл хуҗалыгының сельскохозяйственный потребительский кооператив. Шуңа аларны берләштереп, бергә мотор итеп эшләү, аларның доходнысын арттыру һәм аларның хезмәтен дөрес бәяләү өстендә һәм алар мотор итеп эшләргә тиешләр именно менә шушы авыл хуҗалыгы аркылы, авыл хуҗалыгы потребительский кооператив аркылы. Авыл хуҗалыгы кооперативлары хуҗалык итүнең кече формаларының инфраструктурасын булдыру һәм камилләштерүне максат итеп куйган компетенциялар үзәге әле 1 ел элек кенә эшчәнлеген башлап җибәрүгә карамастан инде шактый нәтиҗәләргә иреште. Компетенция үзәге эшмәкәрләргә үз казанында гына кайнарга киңәш итми, киресенчә, яхшы керем аларга киң мәйданга чыгарга ярдәм итә. Үзәк шулай ук фермерларга ярдәм итү системасын булдыру һәм авыл кооперацияләренең үсеше проектын уңышлы гына алып бара. Чираттагы чара безнең хәзерге вакытта бара. Күреп торасыз, концертный номерлар белән, театрализованный мероприятиялар белән, халыкка аңлаешлырак булсын өчен, халыкка үтемлерәк булсын өчен, крестьян фермер хуҗалыкларына үтемлерәк булсын өчен примерлар белән һәм үзебезнең направлениелар буенча безнең бүгенге көндә безнең дәүләт учреждениесе компетенция үзәге менә шуларны әйдәкләп алып баручы оешма. Хәзер шәһәр җирендә экологик яктан чиста продукт табуы авыр. Шуңа күрә компетенциялар үзәге әлеге якны да кайгырта. Авыл хуҗалыгында товар җитештерүчеләргә булышу һәм аларның үз продукциясын тормышка ашыру максатыннан туган як проектыда эшләп килә. Аның ярдәме белән зонтлы бренд булдырылган. Хәзер Казан агропаркында әлеге проектта катнашучыларның продукцияләрен дә алырга мөмкин. Фермерларның продукциясын сатуны көйләү өчен синхронлы дисконт карталар системасы кертелгән. Ул партнерларның товарларын кибетләрдә сизелерлек ташлама белән алырга ярдәм итәчәк. 30 сентябрь көнне узган чарада Балтач мәдәният йортының ишекләрен ачуга халык хузурына Арча, Саба, Кукмара һәм Балтач ягы конкурсантларының продукциясеннән күргәзмә дә оештырылган иде. Биредә һәркем казылык белән сөт продукцияләренең нинди генә төрен авыз итмәде. Үзебез хайваннар асрыйбыз. ЛПХ инде безнең личный подсобный хозяйствоны 25 сыерыбыз бар. Көндә сепарат айыртып, бөтен сөтемне эшкәртеп, шайтып яшәп барабыз. Көненә көн сайын продукцияны урнаштырып барабыз инде. Бер дүшәмбе, чәршәмбе Арчага җибәрәм. Атна кич монда Балтачка сатып белә киләм. Шимбә агропаркка. Казан саммит кысаларында республикабыз президенты Рөстәм Миңнеханов хәләл индустрияның киңәюе хакында әйткән иде. Бу бигрәк тә азык-төлек продукциясенә бәйле. Берничә оешма үз хәләл продукциясын экспортка да җибәрә. Сорау бар һәм ул көннән-көн арта. Казылык җитештерүче шәхси эшмәкәрләр дә моны яхшы аңлый. Шуңа күрә әлеге юнәлештә эш ачып җибәрүндә уңышлы диләр. Бүгенге көндә менә җитештерәбез инде колбасалар. Bir 5 türlü kazlar kapta итәбез, вәлет итәбез. Аннан соң менә монда продукциябездән күренә.
прессованный итлер, козылык, подарочный упаковкаларда тутырма ват итиннән инде. Бүгенге көндә 48 учреждениене, мәктәп детсадларны хәләл ит белән тәэмин итәбез. Балташтан Җәләловлар гаиләсе дә әле 1-2 ел элек кенә үз эшләрен ачып җибәрүгә карамастан, бүген инде товарларын күргәзмәдә тәкъдим итә алалар. Үзебезнең шәхси эшмәкәрлек белән шөгыльләнәбез. Атлар асрыйбыз. Атлар безнең күп дигәндә 50 санына җиткәне бар. Менә шулардан тәмле казылыклар хәзерлибез. Үзебезнең авыл халкына. Казылыкларыбызны бик яратып алалар дип әйтәсем килә. Казылыкларны сатабыз гомумән өйдән. Әле менә күптән түгел быел ачылды базар. Анда дагын төшеп сата башлады иптәшем. Һәм дә инде бик яратып алалар халкыбыз. Эшмәкәрләрнең саны көннән-көн арта. Йортында 1-2 сыер асрап, сөт ризыкларын таныш белешләренә саткан кешене дә эшмәкәр демичә кем дисең. Шуңа күрә компетенциялар үзәге кебек оешманың булдырылуы тырыш халыкка ниятләрен тормышка ашырырга ярдәм итәр дип ышаныйк. Акрынлап бакчаларда эш азая төшә. Әмма көз җитте дә эш бетте дигән сүз түгел. Җимеш агачларыннан тыш төрле үсентеләрне дә яхшылап кышка әзерләү шарт. Сентябрь ахыры, октябрь башында башкарылырга тиешле эшләр турында бакчачы Наҗия Хәсәншин аңлатыр. Җәй бик үзенчәлекле, салкынча, вакыт бик яңгырлы булса да, быел уңыш яхшы булды, ди Наҗия Хәсәншина. Хәтта артык су үләге пешерер дип курыккан культураларда уңышы белән куандырган. Иң әйбәте суган, сарымсак эре булды. Кишерләр, чигендерләрдә бик яхшы булды быел. Бәрәңгеләр бик яхшы дип сөйлиләр. Кура җиләге булмады инде быел. Виктория булмады. Менә аларга җылы көн килмәде. Безнең якларда уңышның зур өлеше һава шартларыннан тора шул. Ләкин җирне дә, үсемлекләрне дә вакытында эшкәртсәң, җиләк-җимешләрнең мул булып үсүенә ышаныч бар. Хәзер агачта үсә торган бөтен җимешләр дә җыелып беткән диярлек. Соң өлгерә торган алмалар гына яшел битләрен кояшка төбәп агачында эленеп тора. Ә башка агачларны инде киләсе сезонга әзерләргә дә вакыт. Картларын, кырыганнарын, артык ботакларын кисәбез инде кичкене. Розаны да кырыганнарын кисәсең, картайганнарын. Атубиталар койыралар да жүнләп чәчәк атмыйлар. Ботакларын кисү белән генә агачның эше бетми. Исән сау кышлап җәйгә чыксыннар дисәң, төбенә суын да сибеп куй. Аннан соң побелка белән агартырга кирәк, чтобы кәүсәләре бузылмасын. Кыш буена кар белән, җил белән кәүсәләре ватылату кайрылары. Кура җиләк чәчәк атып бетергән роза куакларында Наҗия ханым инде кышка әзерләгән. Карт ботакларын кисеп, быел үскән ботакларны 10-15 сантиметрга кыскартып, яткарып бәйләп куйган. Төпләренә саласың инде тышканнар килмәскә. Суган белән сарымсакны да бакчачы күздән утырта икән. Сарымсак Викториясына утыртабыз без. Викториялар өчен әйбәт. Кортлар ашамый Викторияларны. Башта көл сибәм. Ана утыртам сарымсакны. Аннан соң тирес сибәм. Ике теплицаның берсендә әле помидорлар өлгереп килә. Быел аның яңа сортын, шәмәхәт өстәгесен утыртып караганнар. Баклажанга ошап торса да, тәме шул ук помидорныкы, ди Наҗия ханым. Икенче теплица инде буш, анда горчица чәчкәннәр. Горчица чәчкән менә йомшак булсын өчен җир. Чүбүләннәр дә үсми, горчица чәчкәч, җир дә йомшак була. Менә аларны хәзер мин нитәм, күмәм, чтобы тамырлары нидән җир астында калсын. Чүбүләннәр үсмәсен дип. Даже тирестә кирәкми, менә шушы горчица салсаң, тирестә кирәкми, җир йомшак була. Шунда ук теплица җылысында дәлия, ягъни георгин бәрәңгеләре җылынып ята. Көз көне алабыз георгинны, казып жуабыз, икиптерәбез. Янасы полиэтилен пакетка салып, салкынча урынга куябыз. Башка бакча гөлләре, соңгы розалар, кашкарыйлар, төрле төстәге алтын чәчәкләр шау чәчәктә әле. Алары температура 1-2 градуска төшкәнче бакчаны бизәп торачак. Аннары инде кашкарыйларны тамыры белән йолкып ташларга да була. Хризантемаларны неткә салкынайткач кына 1-2 градус салкын булгач кисәбез. Кисәбез дә каплап куябыз сүзләрне. Алар шымыйлар.
Розаларны һәм алтын чәчәкләрне төптән 10 сантиметр калдырып кисеп, каплап куярга кирәк булыр. Наҗия ханым исә гөлләрне дә, хәтта җиләкләрне дә üşемәсеннәр өчен ылыслы ботаклар, аның өстеннән махсус материал белән каплап куя. Бу атнада хөрмәтле укытучы, мөгаллимнәребез үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Аларга сабырлык, саулык, җан тынычлыгы телибез. Тәртипле, тырыш укучылар насыйп булсын үзләренә. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Ә без 18 октябрь кичендә очрашырбыз. Исәнлектә күрешергә язсын.